пешерсәң, шуны ашарсың ди татар халык мәкале. Тапшырыбызга килгән кунаклар пешерергә әзер, ашарга әзер. Мин сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм инде кунаклар белән таныштырырга рөхсәт итегез. Бүген безнең монда театраль ризык булыр микән белмим. Нинди ризыклар булыр, нинди спектакльләр күрсәтерләр кунакларыбыз. Озын сүзнең кыскасы бүген Галиәскәр Камал театрының йолдызлары, шәхесләре дип әйтәсем килә, Татарстанның халык артистлары Люция Хамитова һәм Венера Шакирова. Кызлар, йолдызлар дип. Исегә кызлар дип эндәшсәм ярыймы? Әлбәттә. Кызлар, исәнмесез, саумысыз? Исәнмесез, Булат, исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Язның беренче бәйрәме белән сезне әле генә булып узган бәйрәме белән котларга рөхсәт итегез. Рәхмәт. Мин монда үземне шундый канатлы хис итәм монда. Сезнең арагызда. Сез дулкынланасызмы? Бердә сизелми. Я, кызлар. Мен сезне мактадым. Хәзер сезне мактауга берәр бүләк бирергә тиештер дип саныйм инде мин. Алып килгәнсездер. Сизеп торам, нидер бүләкләр килгән монда. Хит ничек? Әйдә мин башлыйм. Әйдәгез. Ой, кайдыр кирип китте. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бүген Вау. тәмле көрәш дигән тапшыруга килгәч, мин тәмле ризык алып килдем. Бу минем фирменный, үзем ясый торган торт. Тәмле итеп. Һәм бик тәмле. Без аны бил ашыйбыз. Ашаган барсыңмы? Чынлап та минем дусларым, бөтенесе дә хәзер менә кибеттән тортлар алмыйлар. Миңа килеп, әйе, заказ бирәләр һәм рәхәтләнеп ясыйм. Һәм инде торт сатучы кибетләрнең заказлары күпкә кимегән ди хәзер. Бу тазартмы диетический? Әйе, ди. Точнымы? Матур ягы белән күрсәтегез. Әйдә кайсы матур ягы. Сәр язылган мәллә анда ул матур ягыны. Ну, бераз гына мәктәп Ай-яй-яй. ясаганда кырый бераз гына бузылып киткән ахыры. Тәне буе җыпламаган сахарысы әле менә иректән генә ясап бирә шундый свежий. Свежий. Плюс 5 очка. Ярар, риза. Плюс 5. Нур Люция Мин ханым. инде ризыклар пешереп тормадым, чөнки бүген пешерәсе бар. Мин сезгә алып килдем театр бүләге, чөнки быел безнең театрыбыз 110 еллыгын билгеләп үтте. Һәм Тәшәккүр утырып тагы бит. Һәм VIP кунакларга гына бирелә торган бүләк сезгә. Сез буны яздыгыз бу сүзләрне? Әйе, менә монда футболка театр логотипы белән. Ашып күрсәтикме? Так, ашап. Аннан соң календарь. Абау, 17 елга. шулап торып. Әйе. VIP-ларга гына диделәр. Шул VIP-ларга гына икән шул. Менә Булат. Театрга килгәндә шуны киеп Шуны киеп киләм инде, моны мин дубленка өстеннән киеп килсәң тагы яшәр, чөнки размеры Үз кешебез. Һәм бу яңа буклет менә. Яңа спектакльләр белән һәм яңа фотолар монда. Яңаша артистлар фотолары. Бу сезнең музеегызга бүләк. Һәм әле бетмәдеме ни? Юк, һәм менә лицензионный кассеталар чыкты безнең театр сатуда. Менә спектакльләр, төшеп калган спектакльләр монда инде күбесе. Һәм бара торганнары да бар. Кара шикмән, люстра, җан кисәккәем, әлмәндәр. Шуны карарсыз. Моңсу булганда. Бу бүләк биргәнне куймагыз әле язмага, яме? Чөнки бу видео дисклар китәчәк хәзер. Бер адрес буенча. Үзегез беләсездер инде. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт бу бүләкләргә, истәлекле бүләкләргә, татлы бүләкләргә инде. Әйдәгез башлыйк бүгенгә тәмле көрәшебездә. Я тапшырыбызны башлыйбыз һәм тапшыруның шарты белән таныштырыйм әле мин сезне. Бирелгән әлеге ризыклардан яшелчәләрдән дип әйтик, яшелчә, иттән, менә нәрсәдер ниндидер кайнар ризык әзерләргә кирәк сезгә. Кайнар ризык, ну берегезнеке ашаган булырга тиеш түгел, һәм берәр төрле салат. Була. Монда нәрсәләр бар соң башта карыйк? Кишер, помидор, кыяр, суган. Менә сез нәрсә яратасыз? Минем тормыш чәчәгем бик тәмле манты әзерлим. Булды. Мин үзем плов пешерәм инде. Әсәм ман. Нигә? Сорадыгыз. Юк, нәрсә пешерәсен беләм хәзер. Әйе. Монда ит белән бәрәңге күрәм. Мин бик яратам ит белән бәрәңге. Һәм иң беренче минем башыма аш гуляш килде. Аш гуляш. Чөнки кишер дә бар, помидор да бар, борыч та, суган да бөтенесе бар. Барны турыбыз да ашып салабыз да. Һәм бик җиңел ул.
Ә инде яшелчәләрдән греческий салат дип уйлыйм. Ага. Шулай бик тәмле. Әйе, мин үзем бик яратам. Ой, Греческий салат. Көн сайын ашап була бит аны. Әйе. Я. Аңлашылды. Так, Булат, мин юкка гына инде тегедей нәрсә яратасың дип. Бәлеш дигән булсам. Бәлеш пешерәм. Ул бик оста безнең. Ләкин. Бик оста хуҗа икәнбез. Юк, Бәлеш тә пешерә. Манты түгел, ялкаулар мантыйын пешерәм. Ялкаулар манты я. Әйе. Шигрәк була әле ул. Менә шулайрак күрерсез. А безнең манты барка юк. Бераз гына. Ха. Ага. Алып килдеңме мантыварка? Алып килдем. Шунлап, үзегез белән килдегезме? Борынгы 100 еллык кастрюлемне үзем белән ялгыш. Ул бит проверенный сумкага салып килдегез. Ну, Ну бит ул бит билдек кая килгәнен. Тавык ите булган булса нишләр идегез? Тавык итне ясар идем. Алайса менә шул иске борынгы кастрюлемдә тавык бульоны пешерәм. Яра. Ну, бүген Мин сыйыр шулап та идегез. булат, юк, менә бер сер ачамыйм. Мин, мәсәлән, мине берәр җиргә теге ярдәм итәргә чакыргандаймы, мин үземнең пычагым белән йөрим. Һәм манты барка Һәм белән. мантыварка Һәм үземнең Кунакка барам. Манты барка сап килдем. ул чынлап шулай. Менә манты барка белән килдек әле без сезгә кунакка дип. Ну, юк Яхшы. инде ул. Ну, мәсәлән, менә мин бит инде тәмле көрәшкә килгәч, билгеле нәрсәдә булса пешерергә кирәк. Барбер итле әйбер була инде. Ой, ит ит һәр вакыт була. Шулай. Ну, на всякий случай. Ярар, ансы әйбәт булган әле, ярый. Әле ялкаулар манты яшаган юк, но аның ингредиентлары бары шулыктыр дип уйлыйм инде мин. Ну, Мин аның чиклә салышы мөһим түгел. Аңа Мөһим тәмле булсын. он кирәк бит, сездә он бармы? Бездә бөтенесе. Бездә ун да бар, бездә бөтен төрле ярмалар да бар, дөге дә бар, карабодай да бөтенесе бөтенесе бар. Алайса булды инде. Күп. Алла бирсә. Шуңа күрә, кызлар, мин сезгә уңышлар телим, ләкин бик карап торып кына булмаячак, эшләргә дә кирәк булачак, вакытыбыз бара. Ярый, Аллага тапшырып. Аллага тапшырып. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Миңа кукмара шуйыны кирәк булачак. Ой. Бармы сездә? Шуйын. Бу шуйын ярыймы? Аха. Бары тик кукмараны. Е. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры бит ул Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Беләбез. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны монда кастрюльләрне, жаровняларны, табаларны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез сездә. Һәм алганда беләсезме? Гүлдерәм гафитегез алганда игътибар итәргә кирәк. Һәр Кукмараның шын табаларында бер шундый фирменный логотип булырга тиеш. Кукмара дигән. Ялган табалар алмагыз. Оригинал алыгыз, яме? Бармы сездә игездә Кукмаралар? Сезне карап, кызыгып, менә миңа дустым Венера бүләк итте гриль таба. Молодец. Бигрәк акыллы. Мин күптәннән ул табак савыт белән кулланам. Чөнки Һәм бик яратам ул. андый Кастрюльләрне мондый Кукмара килене түгелдер бит сездә. Кукмара килене мин. Кукмара килене. Андыймын дип. Ярар. Каян Менә бит. Бишкә тыймлау хисенә таянып әйттем бу сездә. Ярар, башы кызлар әйдәгез. Сезгә ит тарткыч кирәк була, шулаймы? Әйе. Без чөнки ялматыга менә. Он кирәк миңа. Менә аны да бар. Булды, рәхмәт. Бар да бар, әйе. Без моны утка куябызмы әллә инде? Утка, әйе. Мин Венера ханымдан сорыйм әле. Мин эшли башласам ярыймы? Ярый, әлбәттә. Сез моны Ул манты ялгап куйгыз инде. ялгырыз. Манты ул кайсы халык ризыгы ул? Татарныкымы? Без татарлаштырып битердик инде. Бит Азия якларында, шулай. Шулай бугай инде, но бик тәмләп без анда күбрәк. Юк, менә бу ялкаулар манты дип атала. Менә хәзер Менә өйрәттем. җәмәгать тизрәк пешсен дисәгез, манты тартышын чыгар икән. Юк, без үзебездә Юк. Бу манты түгел бу. Мантыга охшаган ризык. Ну, барыбер кызык, шулай бик кызык, манты яхшы. кебек тәмле булырга тиеш дип ышанам инде. Я нинди яңалыклар, иҗатта ниләр бар, нәрсә белән шаккаттырасыз Камал театрында? Камал театры бар икән шаккаттырып та инде, шулай да. Үзегез сөйләп аңлатып булсагыз, менә ишкәндер ак калфагым төшердән кулымдан дигән премьерада булачак дип язгайларда кайсыгыз башлый? Венера, сөйлисеңме? Нинди премьералар булды әле менә соңгысы гына? Кайда катнаштыгыз? Так, катнашу мәсьәләсендә менә шул яңа премьера әзерләп ятабыз. Илдар Юзеев әсәре. Исеме? Ак калфагым төште кулымнан. Төшердем кулдан.
ак калфагым төшердем Бар кулдан. төште үзенчә бит төшердем, ул төшергән инде аны. Ярар. Без репетиция барышында ярар, өйрәнербез. Ул нәрсә хакында булачак аны әйтергә ярыймы әлегә? Ул нинди формат, нинди жанр, нинди стиль? Индер ток-шоу дип ишеттем. Ул беләсезме, Илдар абыйның 86 елда язылган пьесасы. Нигәдер ул бердә куелмаган театрларда. Ә хәзер менә безнең режиссерыбыз Фәрит Рафкатович бик актуаль дип тапты аны. Хәзерге заманага. Хәзерге заманада ул телемост нинде бара? Форматында Казан татарлары белән Америка татарлары шунда бер-берсе белән аралашалар, фикерләр алышалар. Yok bu real rejimde şey bulacakmı? Spektaklda şey oynayacaksınız. Spektaklda aktörler oturan Amerika'dan deyip biz. Менә карарсыз инде. Юк, шулап торып, ул телемостлар Америка белән Казан арада булганы юк инде, сүздә юк. Но менә шул театр аны шулай булса ничек булыр икән дип күрсәтергә мөмкинлек була. Алла бирсә бар икән әле күрәселәр. Алла бирсә. Күрсәтәсез икән әле күрмәгән. Я сезнең анда нинди роль? Без барыбыз да анда уйныйбыз, анда Без менә монда гомумән труппа бөтенесе анда катнаша. Баскан продукция белән ике төрле як кешеләре. Мин Совет ягыннан, ул Америка ягыннан. Мин как раз менә Америка ягындагы алып баручы булам. Венера инде бик акыллы профессор. Но ханымны уйный. Профессор ук түгел анда. Нинди өлкәдәге профессор? Менә сөйлә инде. Сәнгать буенча тегенни. Белгеч. Белгеч, в общем, кандидат. Кандидат. Искусствоведческих наук. Регина исемле. Карт кыз. Үз фикере булган. Бөтенсә сөйләп бетермәгез, әйе? Бөтенесен сөйләп бетерсәң, аннары тамашачыга кызык та булмас. Шуңа без моны китәбез апрель айында бит. Алла бирсә, башында, уннарында бугайны. Яра, әле шоулап гирләп узды, мин иҗатка әле тагын күчербез. Язның беренче бәйрәме инде. Сез бит инде хатын-кызлар, бигрәк тә сәнгатьтә булучылар, бит бик хиссәле. Бик яратасыз бит ул бәйрәмне. Бик яратабыз. Яратасызмы? Сезнең Һәм бүләк алырга яратабыз. Җегетләр ничек котлыйлар театрда? Бүләкләргә ярата Люция һәм бик матур бүләкләр ала белә ул. Безне сөендерә белә ул. Без дусларны. Аллага шөкер. Чөнки мин үзем дә дусларымны яратам, шуңа күрә чын күңелемнән бүләкләр алырга тырышам. Егетләр ничек котлыйлар? Камал театрына барам, бер традиция шундый. Менә Камал театры труппасы җегетләре бит басалар. Biz bir-birimizni gel менә шундый капустниклар белән котлыйбыз. Хатын-кыз театрның хатын-кызлары 23 февральгә эшли, шундый капустник. Егетләр инде безгә 8 мартка. Җавап итеп. Каршы бүләк. Спектакль форматында барамы берәр тиге шундый. Ул шундый концерт форматында, шундый юмор белән һәм шундый күңелле уза ул. Бик күңелле. Моны барып теге үз арагына куллана торган юмор бар. Юк, бу кеше күзенә күрсәтә торган түгел. Юк. Бу үзебезнең гаилә белән карый торган театр гаиләсе безнең. Бер күз белән генә менә шулай киреп кенә. Ярар, мин сине чакырырмын, сөнки бит театр дусты. Хәзер алдагы елга булачак инде бу. Менә без хәзер 8 мартта узып китте. Көтеп алдык инде җегетләрнең шулай бик күңелле концертлары. Достар, шундый тылсымчылар инде без тиз генә. Ифтардан чыгарып алдык, төрле тәмләткечләрне күрсәтеп алыйм әле, ярыймы? Монда без Петрушка үләне, укроп белән бергә чыгардык бит әле. Юк, Петрушка. Бар Петрушка белән генә. Петрушка суган. Нәрсә ярата? Яшешән төрле кулланырга мөмкин. Әйе. Бу вакытта Люция ханым тырыша. Суганнарым кыза. Бу гуляш булачак бит. Бу гуляш булачак. Иң беренче менә мин бу чын венгр гуляшын. Венгр гуляшы буламы? Кайда калып карадыгыз сез? Мин калып карадым аны, менә без фестивальгә барган идек. Венгриягә. 14нче елны безнең спектакль белән җәйнең бер көнендә дигән. Һәм без шунда чын гуляш калып карадык.
Һәм иң кызыгы аларның анда шундый зур өлешләре менә чиләк белән китерәләр. Шундый кичкенә генә чиләкләр. Бер кешегәме? Бер коллективкамы? Бик күп иде. Бер кешегә шундый өлешләр, кичкенә генә чиләк. Анда безгә бик ниткән иде. Чиләкләп бүләш ашагансыз инде алайса. Бер чиләк бүләш ашаган. Аласы чиләкләп бүләш ашаган бар менә. Менә шундый өлешләр кызык булган иде ул бик. Һәм рецептын белеп сорап алдыгызмы әле шулардан? Сораштык инде, ну, бөтен җирдә бар инде рецепт. Ой. Мин аны кайткач еш кына пешерә идем, менә хәзер бераз онытылган, сез дә ит белән бәрәңгене күргәч. Искә төште. Һәм шуны пешерергә булдым әле. Венгрия бүләш сорашысы бар икән әле бүген. Аллаһ. Гомән пешерү турында сорыйсым килә, инде күпләр тамашачылар, телевизион тамашачылар дип уйлыйлар. Шул җырчылар да, артистлар да күп очракта. Гомән кадәр концертлар белән җырлаучылар. Нык эштә булышлар, аларның битне ашарга пешерергә дә вакытлары калмый. Директә сезнеке бит инде, менә. Кичтән җырлаучыларның һәм дә кичтән чыгыш ясаучыларның. Теле буе битне театрда качан пешерергә, качан ашарга. Мәсәлән, минем балам кичкенә булганда. Кызыгыз, ягының кызы бар үсеп килә дип әйтик инде. Үсеп Инде, Аллага шөкер. Кандай бар ушчы. Яш кызым бар. Ул менә кичкенә вакытта чынлап та без көн-төн театрда ята идек. Нәрсә ашый дип ул балакай? Нәрсә ашап Шул үсте? бала аш ятмасын өчен әбисе бабайсы белән үсте ул бала. Төнлә ризык пешерә идем. Эштән соң кайтып, төнлә ризык пешерә идем. Спектакльдән соң кайтып. Спектакльдән соң бөтен гаиләгә, чөнки минем игрәм бик тискәре кеше. Һәм дә ул сайланучан иде әле. Минем әнинең ризыгына ашарга риза түгел иде. Кайтканда да кем пешерде дип сорый иде. Һәм дә Валла шулай булды. Шулай. Чөнки мин чынлап та мин бик соң кияүгә чыктым. Ашарга пешермәйдем булат. Мин шундый бердән бер Вакытта кибетләр юк имесең. Юк ул вакытта. Бәхетле юк иде ул вакытта. Бөтенесен пешерә идек. Һәм менә ирем минем әнинең ризыгын ашарга риза булмаганга, миңа үземә ашарга пешерергә өйрәнергә туры килде. Өйрәндегез Һәм дә устары бетте Аллага шөкер. Интернет ярдәмендә, китап ярдәмендә. Юк, ул вакытта интернетта бер нәрсә юк. Подружкалардан сорап. Бигинде. Әни бик оста пешекче. Профессиональ пешекче, кстати. Әти бик тәмле пешерә иде. Шуңа күрә Авыр булмады. миңа бик тегенне үземә үскәндә пешерергә туры килмәде. Инде менә кияүгә чыккач, ирем ашарга пешерергә. Шуңа алайса менә бар бит нәкә кияүгә чыгарга торучы кызлар дип әйтик. Аларга ни киңәш бирегез? Ашарга пешереп, ирәнеп кияүгә чыгарга әллә башыңа төшсә. Ике кеше дә, пешекче дә буласың. Башыңа төшсә буласың. Юк. Белмим ничектер, мин Люцияда бит ир малай үссә. Сездә кыз бала. Миндә кыз бала. Минемчә кыз бала иркәләнеп үсәргә тиеш. Шулаймы? Шулай. Минем ике кызым үсеп килә, иркәлим алайса. Тағаларны ирәттергән булабыз Ул барбыр иде менә нәрсә күрә бала барбыр, шуңа ияреп уланы беләчәк. Махсус менә өстендә башына кага, шуны өйрән, бу сиңа тормышта кирәк булачак бит. Ну, теге идәге эшләрне әйтәм инде. Алай гына барыбер артыгын иркәләмәгез. Идән жуырга, савыт сыба жуырга өйрәнергә тиешләр. Һич югы посудомойкага тутыра белергә кыз бала ичмаса үскәндә иркәләнеп үссен инде. Аннарын кияүгә чыккан. Ире сүзеннән чыгарга тиеш түгел. Тигезме алтын сүзләр. Үтә ханым, сез улыгызны ничек нинди ризыклар пешереп ашатып үстердегез? Менә әйтеп китәсем килә. Ничегрәк олы тормышка әзерлисез әле? Өйләнәм димә әле, юкмы? Юк. Әлбәттә туган көне булган бит әле кичә. Йосыфка 24 яшь тулды. Шын егет булган инде бу. Үсеп бетте инде Аллага шөкер. Кияүгә бирдем. Өйләндерерлек. Юк әле, юк иртәрәк дип уйлыйм. Һәрбер. Һәм бик матур, һәм бик акыллы. Бик иркәләмисезме сез балаларыгызны, кызлар? Иртәрәк иркәләргә кирәк балаларны. Балаларны белмим. Анасы менеп утыралар бит алар бер җиргә. Юк, акыллы булса, менми. Башы булса, юк, акыллы. Балаларыбыз безнең инде кызлар эш бара. Спонсорларыбыз турында да әйтергә кирәк. Сезгә ничек безнең белән аш бүлмәсе ошыймы бит? Бик ошый. Матурмы менә мондый төсләр, якты төсләр. Беләсезме, шундый ие яктылык белән ничектер күңелләрне күтәрә. Рәхмәт.
кылат. Алып барышысы бигрәк тә тагын менә шу бүлмәләрне бизей. Әлеге аш бүлмәсе белән безне центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә. Журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан центр мебеленә барыгыз җәмәгать һәм менә шундый аш бүлмәсе, кухня дип әйтәбез инде без, үзегезгә заказ бирегез. Ә менә бу матур эшләмәләр ансы аерым. Менә Венера ханым, Люция ханым игътибар итегез. Менә помидорлар, хыярлар, сырлар, кахва дип әйтәбез инде, кибидаралар барысы да аппетитны уятып торамы? Бик. Менә мин Бик уята. Люция да кофе. Менә хәзер алабыз да шуннан бер шынаяк кофе хәзергә сап бирәм, яме. Менә андый матур эшләмәләрне безгә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Индиго компаниясе оригиналь фартуклар, элмә такталар ясыйлар. Аш-су бүлмәсенә һәр вакыт керәсе килеп торсын өчен Индиго компаниясына мөрәҗәгать итегез. Инде спонсорларыбыз турында әйттек. Кызларның монда кемнәр әлегенә кушылганнар безгә. Люция ханым, Люция Хамитова аш гуляш әзерләй безгә. Венера ханымнан ялкау манты рецепты. Исә ялкау Үзе ялкау булмаса да ялкау манты пешерә. Әйе. Венера ханымнан үзе ялкау булмаса да ялкау манты рецепты. Ялкау ләкин бик тиз әзерләндергән. Юк, мин бөтенесен алдалап гөлтегенни. Бик булган хатын булып теге күрергә тырышам. Үзем мин бик ялкау, шунлап торып. Әйдәгез, Венера ханым артыгын сөйләп ташлаганчы без сезнең белән тәмле керәшебездә реклама карый. Юк, менә мин спорлашам. Сез бер театрда уйныйсызмы, кызлар? Шунлап торып әйткәндә, әйбәт спектакль, әйбәт бала кебек 9 ай туарга тиеш. Мин кияүгә чыкканда ашарга пешерә алмыйм. Мин аларның сүзләрен тыңламыйча театр училищесына килгәч, минем әти хәтта театрга йөрми торган булды. ТМТV телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта бүген Галескәр Камал театрының данлыклы шәхесләре Люция Хамитова. Инде шулай торып. Люция Хамитова һәм Венера Шакирова үзләренең аш-су өлкәсендәге осталыкларын күрсәтәр. Ханыма дигән спектакль караган бар иде минем. Камал театрында, кстати. Ләкин Күргәнез булдымы аны? без монда катнашкан да булды. Һәм менә ханыма дигән рецепт дәресләге ризык. Без камыр җәйдек бергәләшеп, мин карап торып булыштым. Һәм өстенә менә бу фаршны җыябыз, моны читкә керәбез дә, һәм моның асыл нәрсәдә калды. Хәер, рулет итеп төрәбез. Керәбез дә, аннан соң монда Һәм дә инде менә монтоваркага барга куябыз. Пешеп чыккан. Беләсең, бу мантыйны һәрберсен берәм аерым төреп иренгән кешеләргә менә дигән рецепт. Аңламыйча. Шулай. Беләсеңме? Люция ханым бу вакытта Әйе, мин аш гуляшка нәрсәдер салды бер. ит белән суганны кыздырдым. Һәм бераз кызгач, менә иң мөһим нәрнең берсе ингредиентлар аш гуляшның ул кызыл баллы паприка. Менә аны хәзер өстенә салам да. Берәр кашык тондырырга кирәкме? 1-2 кашык булса да ярый. Ну, карата күпме порция синең монда. Шуңа карый. Һәм бераз су салабыз да и томалап пешерәбез. Әйе, томалап пешерә. Ите, әйе. Ярар, пешерәсен алайса. Нәрсәгә керешәсен аннан соң? Менә турап куям, борыч, кишер, бәрәңге. Әле салтка керешмәдек. Юк, әле. Башкасынрак. Ярар, монда әллә ни калмады бит, итеп пешеп чыкса, бәрәңге салса башканы салса. Әйе, кишерләрне салам да борыч белән. Ярар, минем шундый бер сорау кызыксында һәр вакыт менә спектакль барганда, әсәдер ашлар эшләр бит, анда уйнарга кирәк. Шунда чынлап ашыйсыз, эчәсезме, анда яисә кыланасызмы теге буш чынаяклар буламы теге? Чынна башыйбыз. Һәм чәйдә эчәбез. Ризык бәрәңге булса анда. Ризык ашыйбыз, әйе. Төрле спектакльләр төрлечә була шуннан торып. Бик инде мәсәлән, кирәкле моментта шул ашауны күрсәтергә кирәк булса, билгеле чын ризык куялар. Ә инде ашау шулай мөһим булмаса, реквизит куела. Юк, менә мин спорлашам. Сез бер театрда уйныйсызмы, кызлар? Без Менә без Илгизәр Верада уйнаганда, анда туй стәле бар иде. Анда ул күренми. Һәм барыбер ни ризыклар була иде ашый торган. Люция, син анда киленне уйнадың, ә без кунаклар каршында чын ризык юк иде. Бар иде. Юк иде. Сезгә моны да сүзләр. Бар иде, салатлар бар иде. Минем каршыда бер кайчан да Камал театры җитәкчелеге хәзер бу сүзләр сезгә ай-яй итмәсме?
Шын түгел деп. Белмим, салатлар шын иде, бәлешләре, пәрәмәшләре бутафорский иде. Демәк, бәлеш ашып булмады инде. Шын бәлешләрне. Яхшы. Булай ялгышын бер курьез хәле булган бар. Аны безнең нидә бар аны? Курьез. Ана. Курьезлар күп була инде ул хәл. Юк, ашаган вакытта белә. Юк. Анда бит инде. Тын чыгып китсә, аны сакласын. Аны бит ашаганда гына түгел, сөйләгәндә дә тын чыгып китергә мөмкин. Ага. Бер спектакльгә ким дигәндә күп әзерлек бар менә. Текст өйрәнүче, мәсәлән, баш төп герой ди. Төрлечә бара, һәр спектакльгә карый инде пьесага. Кайбер пьесаларын без 1 ел эшлибез. Кайберләрен ярты ел. Булай инде максимально 3 ай, 2 ай. Шунлап торып әйткәндә, әйбәт спектакль, әйбәт бала кебек 9 ай туарга тиеш. Һәр хәлдә. Туарга түгел, 9 айдан туарга тиеш. Фил булса ди ул спектакль. Тагы да узаграк. 9 айдан менә 1 ел була. Филләр дә була. Ой-ой. Менә шулай торып куйдык. Мин уйлаганым аны тура, бара кискәләп. Юк, аннары пешкәч турыйбыз без аны. Ягъза сөйләшик сезнең театрга гомумән керү вакытларын, ничек менә театр сайлау, бәлкем имтихан кызыклы вакытлар. Ничек менә сайлагыз театрны менә сез? Мин күпме үземне беләм, мин гел артистка буласым килгән идем. Үзегезне хәтерләгәннән бирле. Чөнки мин гел сәхнәдә идем кичкенәдән үк. Мин бию түгәрәгенә җыри идем. Менә 1 класстан үк 10 класска кадәр мин бии идем. Мин әтиңез каршы булган түгел. Әти каршы иде, кызганычка каршы мин аны алдалап, бию түгәрәгенә түгел, тегү түгәрәгенә җырыйм дигән идем. Идән шул чыгып китеп. Шундый теләгем зур булган. Тәтәкләр белән чыгып китә биергә. Әтине алдап җиргәнмен. Әти анасын белгәч нәрсә булды? Әти бераз сүкте инде, аннары итте. Нишләсен инде? Кая барсын? Теләк көчле иде. Имтихан кергәндә безнең легендар режиссерыбыз, безнең рухи атабыз дияр идем, Марсель Хакимович курсы булды. Җыйдылар педагоглар Илдар Хайруллин һәм Наил Дунаев. Безнең шундый укытучыларыбыз иде. Состав булган. Аллага шөкер. Аны эшләр сөйләгәнне хәтерлисезме бераз? Менә аш-су темасына кагылганда, мин кияүгә чыкканда ашарга пешерә алмый идем. Чөнки безнең гел әни пешерә иде. Сезнең охшаш икән ул яктан. Казан кызлары бит. Иркә Казан кызлары шулай иркәләргә кирәк диләр икән. Ләкин идәннәр юа иде, кибетләргә йөри иде. Кибеткә дә җирмәсәгез инде сез алган. Илдар абый Хайруллин инде миннән сорый. Мин иң бәләкәй идем курста, ул миннән сорый иде. Менә Люция, син кияүгә чыксаң инде, иреңне нәрсә ашатасың, нәрсә пешерәсең, пешерә беләсеңме? Мин шулай әйтә идем аңа. Мин күкәй табасы белән колбаса жарить итә алам дип. Ул әлегә хәтле миңа шуны сөйли килеп, Төрттереп сөйләйм көлеп. Сезнең Венера ханым театрны сайлау. Ничек булды ул? Театрны мин кичкенәдә үзем белми идем, берсен әйткәндә. Мин күбрәк кино карый идем. Һәм нигәдер? Актриса буласы килде. Юк, бер кайчан да киноактриса һәм театр артисткасы буласы юк, килмәйде. Минем биючи буласы килә иде. Нәрсәдән? Минем әтинең бер туган сеңлесе, минем апам инде ул Фирдәүс апа Шакирова. Ул безнең татар дәүләт бию ансамбленең солисткасы иде. Мин аларның репетицияларына йөреп, үлеп гашыгым халык биюенә, халык биюләренә. Һәм дә, менә әти-әни нык каршы булганлыктан, Люцияне качып булса да йөргән бию түгәрәкләренә. Мин бик тәртипле идем, мин әти-әнинең сүзеннән Люциядән айырмалы буларак. Хәзер дә алдалый белмим. Бигрәк тә әти-әнинең бик тыңлаучан кызы булып үстем мин. Әти бик иҗади кеше, бик матур гитарада уйный иде, җырлый иде, сәнгатьне ярата иде, ләкин мин аларның сүзләрен тыңламыйча театр училищесына килгәч, минем әти хәтта театрга йөрми торган булды.
Менә шундый, шундый кеше, принципиаль кеше. Театрны ярата иде. Менә мин театрга, аның сүзен тыңламанга, театрга килгәндә. Юк. Үлгәнче юк. Менә сиңа драма дирсең, менә сиңа театр. Чөнки ул баштан ук апаның тормышын күреп, артист тормышы җиңел түгел икәнлеген күреп, ул миңа барыбер тик ул мине врач итеп күрә иде. Ак халаттан матур гына итеп йөргәнне күрәсе килгәнгә. Әсәрендә кебек. Ә минем әти каршы килсә дә бик яратып йөри иде театрга. Рәхмәт абый. Бик яратып. Әни киләйде, әмма әти юк. Ул аның менә үзенә күрә бер фаҗигасы иде. Кызы менә шулай театрга килүе аның өчен зур фаҗига иде. Белмим шулай иткәндер. Татарстанның халык артисты. Театрны ярата иде. Яшь якта бик күп йөриләр иде. Менә мин театрга килгәч, әти театрга йөрми торган булды. Монда мин инде комментарий бирергә дә хәзер аптырап торам урында. Әтиләр. Каршы килмәгез. Килмәгез кызыгызның мавына, бәлки инде язмышына, каршы барып булмый бит инде. Чынлап торып, яраткан эшеңне Үкенмисездер бит театрга килгәнгә. Яраткан эшеңә килеп, менә шулай без эшләмибез, яшибез театр белән. Аннары мин кичкенәдән нигәдер әйтәм бит, мин театр артисткасы булырга җыенмаган идем. Но мин үлеп нигәдер ярата идем пьесалар укырга. Бер көн миңа аны пьеса уку җайсызрак бит әле ул. Менә ошый иде миңа. Чишмәсләргә караганда. Ошый иде миңа пьесалар уку. Таба идем, библиотекаларга барып, китапханәләргә барып, таба идем, укый идем пьесалар. Шул мауга алып кергәндә инде сезне театрга. Шунда салынып куелган иде инде синең күңел дәфтәреңә. Мин монда греческий салатка. Аңладым мин. Аңладым. Турап маташам. Илләрдә буласы мин әле спектакльләр белән дип әйтәм. Менә кем алдында чыгыш ясау авыррак? Үзебезнең татар халык алдында менә әллә татар халкында, ләкин чит илдә җиңелрәк авырракмы кайда? Авыррак әйтик. Менә безнең Казан бит инде үз тамашачыбыз. Алар безне беләләр, яратып киләләр. Алар инде безнең туганнарыбыз кебек. Чит җирдә әлбәттә алар безне белмиләр күбесе. Шуңа күрә анда каядыр бераз дулкынландыра да. Менә ниндидер шундый җаваплылык исте, чит илдә. Ләкин Аллага шөкер, булай безнең театрыбызга гел шундый әйбәт караш, спектакльләребезне кабул итәләр. Көтеп калалармы? Көтеп калалар. Һәм гел әйтәләр, менә безнең труппабыз бик көчле дип, шуңа шаккаталар. Буйнымда яшьләрдән алып менә. Бит труппабыз. Сездә яшьләр күренәсе әле бит. Рәхмәт инде. Шулай менә 7 яшьләргә килгәч, өметле яшьләр бармы? Бар, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Бар, Аллага шөкер. Мәсәлән, менә элек Марсель абый курсларын җыеп бит, менә Люциядә, мин дә, без икебез дә Марсель абыйның укучылары. Фәрит Бекчентаев минем курсташ. Ул да Марсель Хакимовичта укыды заманында. Менә инде Фәрит Рафкач безнең баш режиссер. Ул да менә хәзер бик әйбәт укыта, һәм дә мин әле бер көн Люция белән сөйләшеп утырганда, мин әйтәм, интернетта хәзер шундый күп мастер-класслар күрсәтәләр. Нишләп мин әйтәм, Фәрит Рафкачның да мастер-классларын төшереп күрсәтмиләр икән, чөнки студентлар белән эшләгәнне күрәсе килә. Ул шул кадәрле кызыклы студентлар белән эшли, шул кадәр күп бирә аларга. Шуңа күрә менә аның укучылары, безгә килгән укучылары бик сәләтле, бик талантлы, һәм дә менә бик шундый универсаль артистлар дип әйтәсем килә. Һәм әйтеп китәсем килә, Венера үзе дә бер курс чыгарды Фәрит Рафкач белән педагог буларак. Ул эксперимент иде. Нәрсә, нинди фәннән дип әйтәләр? Шул мастерство актеры. Ул аның ярдәмче педагогы булган иде. Ну, бик зур җаваплы миссия. Мин бик борчылайдым алар өчен, чөнки алар минем беренчеләр иде. Һәм әлегә соңгылары да. Ну, мин алар белән бик якын мөнәсәбәттә аралашам, алар белән, алар миңа шалтыраталар. Камал театрында уйныйлармы? Гүзәл Гөлбердиева, Алиша Модарисова, тагын кем?
Күбесе Әлмәт театрына Әлмәт китте. Прям бер костяк булып. Безнең курстан бөтенесе диярлек театрда эшлиләр. Менә шунысы кызык. Әйбәт, онсы инде яхшы күрсәткеч. Камалда гына Аллага түгел, шөкер, Әтнә Аллага театрында, Әтнә театрында эшлиләр. Демәк, театрның киләчәге бар. Театр булган, Аллага театр бар, шөкер. театр булачак. Яңа кызлар, мен сезгә әзерләп куйдым бер-ике табышмак. Абау. Табышмак. Абау. Безнең тәмлек рәшебезнең шундый бер өлеше дә бар. Табышмак әйтәм мен сезгә татарча. Татар ризыклары турында гомумән аш-су бүлмәсе дә булган инвентарьләр хакында. Булар. Син нәрсә икәнен Без белмәсәк, подсказка буламы? әлбәттә белмим. Эш вариант, эш вариант. Эш вариант. Яхшы. Дитек, әзер булсагыз беренче табышмак сезгә. Кайсы кыздан башлап икән? Люцийдан. Сыйыр биргән бер сыйга бижәк исеме кушканнар. Нәрсә ул менә? Ошый торган. Аны кулланалар нидә? Корт. Молодец! Афәрин! Каян белдең? Чөнки минем әнием еш кына гөбәдия пешерә. Мен әйтмәдем, гөбәдия әйткән булсам шунда әйтәдер. Һәм бик тәмле пешерә. Бик тәмле пешерә. 1-0. Сезнеке эшләр бик җиңел бик гади. Конечно. Кар яудыра, кар ия, кары эреми өйдә. Он. Yo, он инде. Иләк яудыра. Менә Алдагысы беразына катлаулырак булырга мөмкин. Абау. Бер бәкегә 40 тәкә сикерә. Бәкене сикән беләсез? Әйе. Шуен içində. Я шуның içində сандап. Бәрәңге ит булырга мөмкин. Тәкә. Тәкә ибне битне тәкә дип язган кирәк түгел. Тәкә ит Менә төрендә. салалар шуны ибер салалар да, ул иберне салалар да оннан сытып. Кабарсын өчен Камыр түгелдер инде. Ай, белмим. Салалар кабарсын өчен. Ашык кабарлар, тишек кабарлар. Шупре. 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 Абау җаным, бигрәк катлаулы. İşte bindi. Юк. Битинде татар халкының. Әйдә, икенчесен бирим. Тагын берсен, сымбысы. Мансыбик авыр. Ой. Колагы бар, башы юк. Ашамаган ашы юк. Колагы бар, башы юк. Ашамаган ашы юк. Кашык. Инде нәрсә булсын инде ул тагы. Бит бер колагына бит инде башы юк бит аның. Эй, Ходаем, Ашамаган нәрсә әле юк. кашык дигәч тә Монсы уйлыйм бик бит, катлаулы булды. Юк итте, нишләп катлаулы булсын. Рәхмәт. Рәхмәт кызлар. Монда бик не көчле ассоциативное мышление булырга тиеш. Сездә булмыйча кимдә булсын инде Ну, ул. менә Күз алдына китерү. Күз алдына китерү. Миндә бик юк икән. Бар. Бар. Сездә бар осталык, бар талант. Инде менә Ой, рәхмәт. сөйләшкән арада күрмәдә калдым, чик салатта турап атканыгызны. Ие салат туралды. Салатта әзер булган түгелме инде? Ие хәзер Бәрәңге атабызмы әле без монда? хәзер карыйм ите пешкән микән? Итен калып карар кирәк. Бераз. Улыксының бигрәк ризыгы тәмле һәм матур булачак. Ой, син вообще оригинальный. Кызларның ризыклары инде әзер диярлек, салатны турап бетерделәр. Соңгы ингредиентларына саласы калды. Шуңа без әйдәгез тагын бер кат үзебезнең спонсорларыбыз турында бер-ике җылы сүз әйтик әле. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл Савыт-Саба заводы Ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган Савыт-Саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча Савыт-Сабаны сез интернет кибет ашыда алырга мөмкинсез. Һәм әлбәттә инде фирменный кибетләрне дә барырга онытмагыз. Кукмарада да бар Казанда да әлеге Кукмара заводының фирменный кибетләре. Әлеге аш бүлмәсе белән безне центр мебеле кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә журналистлар урамы 56 йортта урнашкан центр мебеле кибетендә. Һәм инде әлеге матур эшләнмәләрне килеп урнаштырды Индиго компаниясе. Индиго компаниясе оригиналь фартуклар һәм элмә такталар ясыйлар. Аш су бүлмәсенә һәр вакыт керәсегез килеп торсын өчен Индиго компаниясына мөрәҗәгать итегез. Инде кызлар, берничә минуттан дегустация ясап карарбыз. Сезнең ризыкларга кайсыгыз җиңүче дә, кайсыгыз Мин менә хәзер җиңүче түгел. Бәлкем, гуляшыма хәзер бәрәңгеләр салам. бурыч, Борыч, бәрәңге, кишер һәм бер бәрәңгене уып салам загуститель өчен. куйрак булсын өчен. Әйе. Аңлашылды. Аны Сез монда помидорны, Помидор. помидорның нишләп
Дирселеге Юк, лимон. бу лимонның менә шул теге цедр. Цедра дип Русчасы әйтәләр. цедр, татарчасын білмеймін аның. Сидре. Біраз гына менә шул тәмлеткіш итеп істейбіз Әйбәт соусқа. икән. Менә Яхшы, ничек матур булды. Карагыз әле. Бу матурлыктан нәрсә килеп чыкканын берничә минуттан күрербез. Хәзергә тәмле көрәшебездә реклама. Белгеч эксперт ролендә бүген үзем булачак. Хәзер менә теге бирҗик. Татарстанның халык артистларына теге казый булдым әле. Я достар, кызларны башка бүлмәгә озаттыр. Идем дә юк калдырдым әле бу юлы. Чөнки дегустатор ролендә бүген белгеч эксперт ролендә бүген үзем булачакмын. Шуңа күрә кызлар алар безнең янәшәбездә, ягъни тагын бер кат таныш булыгыз дип, силәрне бик яхшы беләсез. Венера Шакирова, Люция Хамитова һәм ризыкларга үзем бүген дегустация ясап карыйм. Кызлар бездә гадәттә беләсезме, менә тапшыруның шул өлеше бар, сезне без башка бүлмәгә озатабыз дип та. Кунакларны диләр монда чын шеф-повар, чын белән чып-чынап эшли торган сертификаты белән сизелгән. Без караңга бар тәк, монда таза җитмәгән, монда лайрак дип үзенең фикерен әйтә. Бүген алай эшләп торырга булмады инде. Ах, сертификат. Кайчан әле монда театрда халык артистлары белән әзерләгән ризыкларны ашап карарсың дип. Шуңа күрә мин белгечкә шалтыратып тормадым бүген. Менә проба ясарга булдым. Я, озын сүзне кыскасы, кайсы кыздан башлыйбыз? Теләсә кайсыгыздан. Кашы түгел. Кашы түгел. Ой, яй. Нинди салат әзерләдегез инде Лютия ханым? Грек салаты. Булды бу. Грек салатын шуннан калып карасаң. Әйе, шуннан гына калып кара. Синде әйтеп. Төп асылымының нәрсәдә инде? Сыр, соустыр инде. Соусын инде. Соус анда беләсезме, оливка майга, лимон сыгасың, аннары приправалар саласың, бальзамический уксус бераз и шуның белән Тәмле булган. рәхмәт. Мине кеттем зур түземсезлек белән качан бу аш бүләк пешеп Аш чыгар икән. гуляш, ничек булган микән? Мин бик матур бизәгәннәр, сарымсаклар да куйганнар. Син иттән башлыйсың. Мин авыл баласы бит, безгә шул ит белән, башта шулпасын калып карыйк мәлдә иде, шулпасыннан калып карыйк. Синде икән. Пешмә. Тәмле. Чынлап әйтәсеңме? Тәмле шул, тәмле. Хәзер ит белән бәрәңгәдә. Чират җитте ди. Кишеренде. Кишеренде алыйкмы? Каялы кишере менә. Ай. Мин балачактан ишәптер пешкән кишер яратмый дим. Үсә төшкәч дип әйтик. Карады, кишерләкмәй. Бәрәңгез. Бәшесен бергә. Яратмый Кишер, бергә. бәрәңге һәм Әйе. ит. Шул булса авыл баласы яши. Әйе. Венгр ашына ашаганмы? Венгер ашы теге татарский акцентым диләр бит әле. Татар ите белән. Булган бу, бик тәмле булган, пешкән, җиренә җиткән. Тузы да урынында. Менә аш гуляш булып чыккан. Тагын бер сирегенә бар, яның бераз гына аны куертып җибәрер өчен кемнәр күрмичә калганнар. Бер бәрәңгене Әйе, бер бәрәңге ул угыштан чыгып купсаларга әйе. кирәк. Он белән суда булгатып салалар. Әйе, мин киттем теге якка. Я, Рәхим ит Булат. ханума, аны бераз калдырып торабыз десертка. Салаттан башлап. Ярым салаттан башлап. Бу Ачык теге- иксен бәгә. Әйе, сире бармы әллә берәр нинди? Сирек түгел инде. Соус монда, соус. Терияки. Соус Буларны монда. икесен куядыр теге бергәләп ашарга тырышабыз. Шулаймы? Алайса булай итәбез аны. Бергәләп башлыйбыз, алайса бергәләп берәр самый зур кисәгән мин үземә алам. Ярыйдыр бит? Ярар. Кашы килмәсәгез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әйе, кисе башлыйлармы аны? Әйе. Бу безнең кемнәр белми, ханума дигән ризык. Менә уртасына. Ортасы бик тәмле бадай аны шундый. Сушный. Рулет булып чыккан бу шундый. Ай. Исләре тәмле, шундый тәмле исләр килә. Нәрсә саттан инде? Иде. Традицион рәвештә. Я, хәзер сезнең язмыш хәрәкәтләр. Бик дулкынланып көтеп торам. Хамасын тизрәк. Ничек? Теге бар да көтеп торсын бераз гына. Минекендә күзеңне йомадым. Алмадың Чынлап тәмле, чынлап. Әйбәт булган бит бу, кызлар. Тәмлеме ярый? Тагын берәр кисәк красав таныйган. Менә. Тәмле дип. Аңлап җитмәдем әле, аңлап Белдек җитмәдем. инде, белдек. Мәмәмә салатында. Булган шул.
Я. Бит тәмле булган. Я монда барсам ярыймы? Так, тарелка алып куйыйк. Хәзер менә теге вердикт. Кызлар, гадәттә авылда мәсәлән, неме гап-гади генә безнең яр шул турадылар да булды. Уксуслар ниләр белән бит сез молодцы. Прям мәшәкатьләнеп, иренеп тормадыгыз. Тырыштык инде. Шуңа күрә икегезне тырыштыгызны күрдем, ничек теге җаныгыз, күңелегезне биреп әзерләгәнне. Барысы да урында. Мин моны ялкау дип бердә атырга кирәк түгел, бер кашан да моны шул ханума дирә кирәк. Бу чынлап та шундый ризык, бик тәмле. Һәм Люцияның ризыгында да мин карап тордым, аңа да иң мөһиме ризыкны бисмилла итеп Башларга кирәк. башласаң һәм шулай итеп пешергәндә бисмиллалар әйтсәң, Тәмле Сәлам була. гүләшне әле менә беренче була. пешердәренә шул венгерский аш гүләшләр. Бик зур рәхмәт. Кызлар, бик каты керәштегез, җиңсезганып, бер-берегезгә ярдәм итеп тордыгыз, хәтта киңәшләр белән әле кем сез күрмәдегез, бизәшкәндә дә кадер булып тик әдәс булып дип. Шуңа мин сезгә нишләтим инде. Мин сезгә икегезгә дә ныклы бишле билгеләр куям, алар янына әле плюс билгесе әстәп куям, чөнки укытучы белемем бар. Ve şu an şöyle işliğe alam. İkizge de biçli plus. İkiniz de jinguşe bugün. Nasıl bitirip Дуслык җиңде. Татарстанның халык артистларына теге казый булдым әле. Язып куйгыз, яме? Шуңа күрә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл заводы ачык акционер җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп табалар. Менә юкка Кыздыра торган. камаганбыз икән. Пешерә торган. Кирәк булса Юк, алай туй. Юк, анысы Әлбәттә, кирәкмәс. кунаклар каршы ала торган табалар икегезгә дә бар. Мәрмәр ислекле менә шундый инновацион ислекле менә шундый табалар. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Килгән өчен. Рәхмәт пешерегез. Кунакка чакырып бер-берегезне сыйлашыгыз. Безне дә чакырыгыз, без дә килербез. Коллектив белән, ТМТV каналы белән, Камал театрына манда. Әйсә бер спектакльгәме? Гел көтәбез сезне. Я, тамашачыларга теләкләрегез булса, рәхмәт итегез. Сезгә исәнлек, иминлек телим. Бәхетле булыгыз. Бер-берегезне яратыгыз һәм елмайыгыз. Алтын сүзләр. Ниндир акыллы кеше әйткән. Сәламәт булыр өчен икеләтә әзрәк ашарга кирәк, бәхетле булыр өчен икеләтә күбрәк Йокларга кирәк. юк. Сөйләргә һәм сөяргә кирәк. Сөйлегез һәм сөегез. Платинум сүзләр. Шундый акыллы сүзләр әйтәсез. Ай-ай, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Бик күңелле булды сезнең белән. Вакыт узганы сизелмәде дә. Без әле сезгә иҗатыгызда тагын да зур уңышлар, тагы да яңа үрләр теләп калабыз. Инде билгеләнгән премьераларыбыз барысы да чыксын, булсын, тамашачы килсен, яратсын сезне. Үзегезгә дә җирдәге булган бөтен изгелекләр насыйп булсын. Бик зур рәхмәт Булат. Багыгыздан киләчәктә, бик ерак киләчәктә инде бәхетле теге әбиләр булып, оныкларыгызны да сөяргә язсын әле сезгә. Алай бик еракка җибәрмә инде. Киләчәктә алайса үзегез белгәнчә. Я дуслар, шуның белән тапшырыбыз бүгенгә тәмам. Барыгызга да зур рәхмәт. Әлеге тапшыруны караган өчен рецептларны язып алыгыз, пешерегез, ашларыгыз тәмле булсын. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне ТМТV телеканалыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз.